Ришат Ахватуллин иң лирик җырчы номинациясендә. Ришат, котлыйбыз ихлас күңелдән. Чын күңелдән рәхмәт. Һәм шуны беләбез, күбебез белә, Ришат Ахватуллин һәр чакта да ул үзенең микрофоны белән йөри. Менә әле дә ул микрофонын кулдан ычкындырмаган, ләкин аның төсе үзгәргән. Агыйды бит ул элек. Ага арыды инде, күп подвайта башлады, шуңа күрә алыштырга булдык. Чын, әйме, чын бер кайчан да кулыңнан ычкындырмыйсың. Ышкындырам инде, йоклаганда үзем белән. Юк, концерт вакытында дип әйтү. Ну инде любой эшченең үзенең коралы бар дип әйтик. Минем коралым ул микрофон. Шуның белән йөрим һәр вакытта да. Ул икенчедән ул гигиеник яклап та бик файдалы. Шуңа күрә инде һәрбер кешенең үзенең микрофоны булырга тиештер дип уйлыйм. Кемгә ышанып тапшырасың син әлеге микрофонны? Кемгә бирергә куркыныч түгел? Ну Ален диттеге куркып йөргәнем юк. Шулай да инде оештыручылар, үземнең ярдәмчеләрем һәр вакытта тавыш режиссерында, аның өстендә аңа тоттырам. Рәхмәт, ышанычлы кешеләрең күп булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, булды. Рәхмәт.